Хөрмәтле милләттәшләр, менә 2020 нче ел узарга санаулы гына минутлар калды. Без сезнең белән 2021 елны каршы алабыз. Узган елга караганда, килгәндә ул үзенең кайгылы вакыйгалары белән безнең исебездә кала торгандыр, шул ук пандемияләре белән, коронавируслары белән. Ләкин авыл хуҗалыгы районы буларак, ул безнең өчен бик әйбәт килгән ел булып истә калачак. Чөнки егерменче елда яңгыр да вакытында яуды, кояш та вакытында чыкты һәм игенчеләребез бик мул уңыш 200 мең тонна икмәк җыйнап алдылар. Аңа бәйле рәвештә терлекчеләребез дә бик мул продукция җитештерделәр. Ә инде 21 нче елга килгәндә, без һәрвакыт өметләр баглап аны каршы алабыз. Яңа елда бары тик безгә шатлыклар гына насыйп булсын иде. Бу безнең чирләребез инде 2021 нче елда бетәрлек булсын иде. Район һәм республика халкы сау-сәламәт булып, Яңа елда һәр гаилә бары тик шатлыклар гына кичерсен иде. Яңа еллар белән сезне, хөрмәтле милләттәшләр!